Сәлеметсіз. Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хасеншина. Ознакайда урып жию компаниясы дәвам итә. Әлмәт триатлон үзәгенә үрелде. Хәрби диңгез флоты бәйрәм итә. Ознакай районы хуҗалыкларында урып жию компаниясы бара. Гадәттә урып жиюга 14-15% дымлылык белән кереп китәләр. Ә Марс хуҗалыгында бу эш 35-37% белән башкарыла. Чөнки махсус технология белән кышка терлек азык әзерләү шуны таләп итә. Бу хакта тулырак Илмира Шәрифуллина сюжетында. Марс хуҗалыгы районда иң алдынгылардан исәпләнә. Биредә нәкъ менә хәзерге вакытта кызу урак өсте бара. Әлеге хуҗалыкта барысы 1000 терлек исәпләнә. Һәм терлекләргә азык менә шушы технология буенча әзерләнә. Мондый асул белән әзерләнгән терлек азыгы кырмыска кислотасы белән баетыла һәм аның туклыклылыгы да бермә-бер арта. Менә шушы рукавага без тутырабыз, плющемный зерна, сытып зернаны тутырабыз. Ул муравейный кислота белән обогащать итә, и аның питательности бермә-бер артык була. Файдаемыз да әйбәт, и сөткә дә әйбәт. Менә без инде быел планируем бер рукава рассчитана 110 тоннага, без инде тагын икене шушындай рукаваны тутырабыз. Аның принципы ничек? Менә шушы зернаны мурска дип аталайын, анда муравейный кислота биреп тора дозатор белән. И шул ук вакытта дозатор белән биргәндә ягадан плющит итә зернаны. Кабыгын нитә, разрушать итә, кабыгын. И шушында бөтенләге муравейный кислота белән обогащать итә, бездә ул консервируется. Аның бөтен технологиясе шул. Бүгенге көндә хуҗалыкта 135 гектар мәйдандагы арпа басуында эш башкарыла. Уңыш 2020 ел белән чагыштырганда гектарыннан 20 центнерга артык булыр дип көтелә. Амбарда инде безнең тоже күп хезмәт куелды, әзерлек 100% дип әйтергә була. Амбар бүгенге көндә ипи 100 тоннага кадәр сәгатенә 100 тоннага кадәр ипи принимать ала, сушилкалар эшли. Безне технология рукавка тутырабыз, значит, фуражный зерноны 35% влажность белән. Ну инде технология буенча китсәк, безнең комбайн артыннан сразу пресс-подборщик саламны җыя. Пресс-подборщик артыннан сразу 800 кіріп кетейін, жер эшкәртергә. Марс хуҗалыгында бүгенге көндә 500 баш савым сыеры исәпләнә. Әлеге азык малларга рацион нигезендә кушып бирелә, кыш буе ашатыла. Аның бөтен әһәмияте керергә тиеш түгел, һава керергә тиеш түгел. Без доступы кислорода. Шуның өчен менә капчыкка тутыралар да, ягадан аны опечатать итеп куялар да, и икенчене сала башлыйлар. Менә бөтен технологиясе шу. Савым сыерларын ашатабыз, шуны кушып ягадан biz бит инде ясыйбыз монокором. Шушынларга кушып, без инде рацион нигезендә кушып бирәбез шуны. Байраймыз, усвояймыз 100%. Мондый технология хуҗалыкта инде 8нче елын кулланыла. Ул бары арпа культурасыннан гына әзерләнә. Илмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Уш Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтнең кадрлар үзәгендә онлайн әңгәмә узды. Видео элемтә аркылы калабызга илебезнең төрле регионнары кушылды. Мондый виртуаль очрашуның максаты Россиянең төрле почмакларына хезмәткәрләр табу һәм бирегә җәлеп итү. Шулай итеп районда кадрлар җитмәү мәсьәләсен ябу. Элемтә Әлмәттә эш урыннарын караучы кешеләр белән оештырылды. Алар 14 республика һәм регионнан. Араларында Пермь өлкәсе, Дагестан, Коми республикаларында яшәүчеләр дә бар. Онлайн очрашуның барышында шәһәребезне тәкъдим итүдә булды. Аның матурлыгы һәм позитив үсештә булуы әйтелеп һәм күрсәтелеп узды. Алга таба Әлмәтнең иң ире 5 компанияләре үзләрендә ачык булган эш урыннары хакында сөйләде. Тәкъдим ителгән вазифалар арасында иң актуаль троллейбус йөртүчеләр, Әлмәттә Б, С, Д, Е категорияләре булган шоферларга кытлык бар. Барысы да үзләрендә булган эш урыннарын тәкъдим итте һәм онлайн собеседование барышында кире элемтә дә алынды. Бездә эшләргә теләк белдергән кызыксынган кешеләр белән аралашып, аларны калабызга чакырачакбыз. Төрле регион өчен актуаль эш урыннары белән Работа России сайтында танышырга була. Спорт яңалыкларына узган елларда калабыз триатлон үзәгенә әверелде. Әлмәткә илебезнең төрле почмакларыннан 700-дән артык спортчы җыелды һәм 4 төрле ярышта катнашты. Триатлон яратучыларны безнең иҗат төркемендә күреп кайтты.
Триатлон ул 3 спорт түреннән торучы ярыш. Башта спортчылар yüзә, аннан велосипедта узыша, соңыннан гына йөгерә. Яшькә һәм әзерлеккә карап, корда да, суда да үтәсе дистанция аерыла. Можно смело говорить, что это один из самых крупнейших стартов вообще за историю нашего города. И как минимум точно в тройку крупнейших событий спортивных вообще за всю историю Альмейской этот чемпионат входит. Шимбә якшәмбе шәһәр күле һәм пляжында чын сабантуй иде. Әлмәт Россия триатлоны үзәгенә үрелде. Бирдә бер көндә төп старт триатлон буенча Россия чемпионаты узды. Әлмәт илебез триатлоны элитасын үзендә җиде дисәк тә була, чөнки Россиянең иң көчле ир-атлары һәм хатын-кызлары, дөнья, Европа чемпионнары, Олимпия уеннары катнашучылары. Хатын-кызлар һәм ир-атлар арасында узган Россия чемпионаты җиңүчеләре мәскәүлеләр булды. Григорий Антипов һәм Диана Исакова. Олимпия дистанциясендә триатлон буенча Россия чемпионнары. Алар километр ярым yüзү, 40 км вело узышта һәм 10 км йөгерүдә иң тиз булдылар. Диана Исакова иң авыры кызыда тауларда йөгерү булды ди. Ул Европа кубогы призеры, yüзү һәм триатлон буенча спорт мастеры. Елдан-ел оештыру яхшырак. Бу минем монда 4нче старт, 3нче чемпионат. Ышанмасыз, минем беренче чемпионатта 9нчы урында идем, икенчесендә 6нчыда, 3нче чемпионатта 3нче идем. Хәзер 4нче чемпионатка мин беренче. Теперь Альметьевск — это мой любимый город. Григорий Антипов 6 яшьтә yüзү секциясына килә. Бераздан йөгерү белән шөгыльләнә башлый. Башлангыч сыйныфларын тәмамлагач велосипедта шөгыльләнә башлый. Триатлон ярышларында 2010 елдан катнаша. Бүген Григорий халык ара класслы спорт мастеры. Это у меня 3-й подряд. Бу минем 3нче рәттән Россия чемпионаты. 3 ел буе мин беренче урынны алам. 6 көнлек булган ярыштан соң тернәкләнү иң авыры булды. Ә дистанция таныш бирдә триатлон 3нче ел рәттән уздыралар. Подряд проводит триатлон, вот. Триатлон буенча Россия чемпионатының тантаналы өлеше илебез һәм республикабыз гимннары белән башланды. Россия триатлон федерациясе президенты Ксения Шойгу катнашучыларны видео элемтә аша котлады. Моннан соң Әлмәткә килгән урынбасар Олеся Заволокина Әлмәтнең район башлыгына 10 миллион сумлык сертификат тапшырды. Тимур Нугуманов сүзләренчә, 1 сентябрьдә ишекләрен ачачак Адымнар полилингваль мәктәбендә триатлон белән шөгыльләнергә барлык мөмкинлекләр булдырылачак. Ә республиканың триатлон буенча баш тренеры Сергей Яковлев 2 миллион 400 мең сумлык сертификат тапшырды. Әлеге бүләкне балаларга шоссе велосипедларын алу өчен кулланачакбыз, диде район башлыгы. Алга таба Татнефть Әлмәт триатлоны хәвәскәр спортчылар арасында триатлон буенча узган ярышлар беренче ярыш көнен тәмамлады. Якшәмбе триатлон буенча Россия чемпионаты терәк хәрәкәт аппаратында имгәнүләр булган кешеләр арасында дәвам итте. Анда 30лап кеше катнашты. Калабызда илебезнең 23 төбәгеннән триатлон белән шөгыльләнүче һәм аны яратучы кеше җыелды. Башка еллардан аермалы буларак, быел Әлмәттә беренче тапкыр терәк хәрәкәт аппаратында имгәнүләр булган кешеләр өчен дә ярышлар уза. Әлеге көчле кешеләр ярышкан вакытта берәүләр кайгырып торса, икенчеләре пара триатлетлар өчен чын-чынлап җан атты. Иләребездән чыгарга иренгән чакларыбыз була, ә бер юлы 3 төрле спортта сынашу сокланмаслык түгел дә. Ярышлар нәтиҗәсендә паратриатлон буенча Россия чемпионаты җиңүчесе Александр Конышев булды. Кичә исә стартлар балалар арасында да үтте. 2 көн өчен төрле төркем кешеләрне җыйган спорт бәйрәме беркемне дә битараф калдырмады. Мы приехали из Димитровграда поболеть за своего внука, который Без Димитроградтан онык өчен җан атырга килдек. Ул Мәскәүнең лидер командасы өчен чыгыш ясый. Ярышлар безгә бик ошый. Онык 7нче тапкыр катнаша, шуңа янында булырга дип килдек. Поэтому мы прям вот с удовольствием приехали поболеть за него. Монда килгәндә үтергә урын юк иде. Спортчылардан сораган идем, велосипедлар 200 мең тора икән. Алар ниндидер бик җиңел. Мин шаккаттым. Я был, конечно, удивлен. Ялларда Әлмәт спортчыларны гына берләштермәде. Шулай ук үз вакытында армия сафларында бер флот яки гаскәрдә хезмәт итүчеләр дә җыелды. Шимбә һава десант гаскәрләренең Голубые береты ансамбле калабызга килсә, якшәмбе көн хәрби диңгез флотында хезмәт иткән ир-атлар очрашты. Уже в марте 1987-го об этом коллективе узнал весь Советский Союз. Телемост Москва-Кабул навсегда вошел в историю отечественного телевидения. Зәңгәр беретлар һава десант гаскәрләренең җыр һәм бию ансамбле составындагы Россия Федерациясе оборона министрлыгы коллективы. Тарихы 1985 елның 19 ноябрендә Афганстанда башланып китә. 1991 елда Голубые береты ансамбле һава десант гаскәрләренең штаттагы аерым концерт ансамбленә әверелә. Бу ансамбль составын әлегәчә саклап калырга мөмкинлек бирә.
1985 елның ноябреннән башлап төркем 3,5 меңнән артык концерт куйган, 11 альбом язылган. Ансамбльнең барлык катнашучылары да Россиянең атказанган артисты исемен йөртә. Шулай ук барысы да хәрби орденнар һәм медальләр белән бүләкләнгән. 37 еллык тарихы булган Голубые береты ансамбле әлмәтләрне бушлай концерты белән куандырды. Хәрби диңгез флоты һәм хәрби десант гаскәрләре көне уңаеннан оештырылган концерт беркемне дә битараф калдырмады. 2006 елдан башлап илебездә июль аеның соңгы якшәмбесе хәрби диңгез флотында хезмәт иткән итүчеләрнең истәлекле көне. Кичә 31 июль көнне диңгезчеләр җыелды һәм шәһәр администрациясе военкомат вәкилләренә котлаулар тыңладылар. Очрашу 1 минутлык тынлык һәм мәңгелек утка кәнәфер салудан башланды. Калабыз диңгезчеләре Тын океан, Балтык, Каспий, Кара диңгез, Төньяк флотында хезмәт иткән кешеләр. Бәйрәмнәрендә хезмәттәшләре белән очрашып, бер-береңне һөнәри бәйрәм белән тәбрикләү күркәм гадәт. Үз вакытында кем кая һәм ничә ел хезмәт итмәсен, һәрберсе Россиянең диңгез чикләрен саклаган һәм диңгезче булуы белән горурлана. Мәсәлән, Илмир Галиев 1980-1983 елда Тын океан флотында хезмәт иткән. Иң истә калганы өйрәнү отрядындагы беренче көннәрдә Илмир ага. Аныңча яхшы вакыйгалар гына истә кала. Истәлекләр күп. Шул дәвердә 2 альбом ясалган ди. Уже хезмәт иткәндә, иң истә калганнар Индийский океанда булулар, остров Сокотруда, Вьетнамда Камаран шәһәрендә булулар. Бөтенесе это безнең истә встреча вьетнамской молодежи с советскими военно-моряками, шундыйлар булды даже. Матур, дистә еллар дәвам итүче бәйрәм яшь буынны тәрбияләүдә дә тәэсир итә ди героебыз. Шын күңеленә шәхсән үземнән, фарватер әгъзалары исеменнән бөтен Әлмәт шәһәренең, Әлмәт районының хәрби диңгез флотында хезмәт иткән морякларны хәрби диңгез флоты белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Исәнлек, саулык булсын, семьяларда бәхет, күк йөзләре тыныч булсын. Хәрбиләрчә әйткәндә, 7 фут под килем. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.